Сандык төбеннән мин бер хат таптым. Заманында уйнап язылган. Яратамын сине кадерлем дип язылган да кабат сызылган. Тик шулай да таныдым мин аны. Кем куллары аны язганын. Күзләремә яшьләр тулды. Шуңа күрә укып бетерә алмадым азагын. Шаярып уйнап йөрү иде бит ул. Теләмәдем шуңа аңларга. Яратканыңны сиздем. Тик шулай да тырышмадым сиңа ярарга. Каты тордым. Матур сүзләрне дә хәтерләмим сиңа әйткәнне. Тик хәтерлим. Җәйге озын кичтә ялгыш кына сине үпкәнне. Кыш тоткандай сөендең шул чакта. Әсер идең күккә чияргә. Башкалардан мине тартып алып гомер буе үзең сөяргә. Хатларыма җавап язмыйсың син. Нигә килми синнән бер хәбәр? Яратамын җаным. Шашып сөям. Хуш, күрешкәнгә кадәр. Көндә синең хатын килеп торды. Тик барсы да калды җавапсыз. Язган булыр идем. Белсәм әгәр каласымны җирдә канатсыз. Сандык төбеннән мин бер хат таптым. Галина Шәйхи.